Табигатьнең тиңдәшсез гүзәл байлыгы булган урманнар нинди хәлдә? Урманнарны яңартуда ниләр эшләнә? Яңа ел чыршларын кайларда үстерәләр? Татарстан радиосының Яңа көн туры эфир программасы шушы һәм урманнарга бәйле башка мәсьәләләргә багышланды. Студия кунагы Казан дәүләт аграр университетының урман хуҗалыгы һәм экология кафедрасы профессоры, Россиянең һәм Татарстанның атказанган урманчысы Харис Мусин радио тыңлаучыларының сорауларына да җаваплар бирде. Галимгә без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Харис Гайнетдинович, хәерле иртә, исәнмесез? Табигый байлыгыбыз урманнарның торышын ничек бәялисез? Мен әйтер идем, бүген урманнарыбызның торышы, менә Аллаһка шөкер дип әйтергә кирәк. Шушы үзгәртеп кору чорыннан да бик уңай гына чыктык. Җайлы гына монда әйтергә кирәк, үзебезнең урман хуҗалыкларын да саклый алдык, алардагы коллективларын да саклый алдык. Бүген көндә белеп торасыз, инде мен аграр университетта менә укытам. Менә бу урман хуҗалыгында ничә еллар эшләвемне, нәрсәләргә мине табигать, урман үзе өйрәтте. Мин шуны бүген үземнең менә шәкертләремә, киләчәк буын урманчыларына бирергә тиешле дип вазифа иттереп карыйм. Шу кадәр иттереп, аннан соң безнең студентларыбыз дагы күбрәк урман хуҗалыгы факультетына авыллардан киләләр. Урманга якын кешеләр, табигатькә якын балалар, алар шулай ук әтиәниләрдәге менә шушы юнәлешне сайларга балаларына мөмкинлек биргәннәр. Урман патшасы булган имәннәр күпме? Яшь үсентеләр утыртыламы? Бүген урманчылар, гомумән Татарстан җитәкчелеге, республикабызның җитәкчелеге менә авыл хуҗалыгында файдаланмый торган җирләрдә урман утырту программасы белән шөгыльләнәләр. Бу программа бик уңышлы гына республикада бара. Юллардан барганда күрәбез инде. Монда яңа урман пәйда булган. Идел буенда да салам бөтенләй карасак Россиядә бу өлкәдә инде иң алдынгы, иң булдыклы республика Татарстан Республикасы. Мен әйтәм, күпме дәрәҗәдә бу инде Рөстәм Нургалиевичнең урманчыларга, урманнарга менә зур игътибар һәм аның яхшы карашы белән бәйле дип. Яңа елны каршылаганда чыршыларга ихтыяҗ арта. Шулай да чыршылар сатылып бетми. Базарларда ташлап калдыралар. Моңа күңелегез сызланмыймы? Моңа инде без үзебез генә менә урманчылар гына йогынты ясый алмыйбыз. Безнең республикабызда ак чыршы кызыл китапка кертелгән. Без республикадан кисмибез. Ул безнең менә төньяк урман хуҗалыкларында урнашкан. Урманчылыкларыбызда үсә Лубян урманчылыгында, Саба урманчылыгы, Арча, Ислетар урманчылыгында үсә ала бу чыршы табигый рәвештә ак чыршы. Аны күбрәк кертәләр безнең күрше төньяк күршеләребез республикалары. Анда инде бик күп итеп кертәләр, бик күп итеп ташлап чыгып китәләр инде. Менә ул бик аяныч хәл. Ташландык чыршылар маллар, әйтик, кешеләргә менә дигән витаминлы ризык бит. 80-нче, 70-нче елларда менә бу олысын хәзерләү республикада бик яхшы таралган иде. Алар инде комбикормага да файдаланалар иде. Булай да терлекчелек өлкәсендә киң файдаланалар иде. Әзрәк бу сүлпән иде. Яңарыш, менә яңа бу күтәреш белән бара, бүген көндә ылыслы онны хәзерлиләр республикада. Урман сакчыларына, чыршы үстерүчеләргә һәм гомумән якынлашып килүче яңа елга теләкләрегезне дә ишетәсе килә. Урманда озак дәврле, дәвамлы хезмәт иткән кешеләр, алар инде безнең табигатыбызга, республикабызның, Россиянең урманнарына хезмәт иткән, менә аларга хезмәт итүгә гомерләрен багышлаган кешеләр. Мен буларга инде сәламәтлек теләр идем. Шушылай ук шушы хезмәтләрен дәвам итеп, гомумән җәмгыятебездә иң үрнәкле, иң табигатьне саклый торган кешеләр булып калып, табигатыбызның, урманнарының үсешенә зур йогынты ясый торган затлар булсыннар иде, асыл затлар булсыннар иде. Инде менә халкыбызга, урманнарыбызга игътибарлы булып,
урманнарыбызга зыян салмыйча, урманнарыбызда үзебезгә җаныбызга рәхәт, тәнебезгә сихәт тауып, бергә яшәргә, сәламәт булып, балаларыбызны, гаиләләребезне үстереп, өлкән яшьтәге кешеләргә игътибарлы булып, табигатькә игътибарлы булып, матур иттереп, республикада яшәргә язсын. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт, Харис Гайнетдинович.